Исанбай авылы янындагы Минеште буасында балыкчылар бәйрәме, бәкедән балык тоту ярышын үткәрү матур традицияга әверелде. Агымдагы елда да ул оешканлык белән 23 февраль ватанны саклаучылар көнендә узды. Бу бәйрәмдә балыкчылар гына түгел, ә килгән кунаклар да бик күп иде. Бәйрәмне тантаналы рәвештә Исанбай авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Фәгыйҗан Зарипов ачып җибәрде. Район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитик һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рөстәм Хисаметдинов ир-егетләрне килгән кунакларны бәйрәм белән тәбрикләп, балыкчыларга уңышлар теләде. Биләмәгә рәхмәт хаты тапшырды. Быелгы бәйрәмдә иң яшь балыкчы дип Илеш авылыннан Данияр Лукманов, ә иң өлкән балыкчы Ырсайдан Мәсгуд Зиятдиновлар билгеләнде. Бу бәйгедә еш катнашасызмы? Беренче тапкыр килдем менә быел. Әле килмәскә исәп, кыстагачларды җегетләр әйдә бар дип килергә булыр. Көннә бит калама. Беренче тапкыр килдем бу буга вообще. Ә болай балык тоту Балыкны пенсия чыккачтан гына бер 2 ел гына. 3 кенә ел. Пенсия чыккачтан гына. ул мән иде шушы бәйгегә килеп атмосфераны күргәч ничегрәк сезгә? Во. Во. Вала кызылмасын дип инде. Бәйге киеренке барды. Конкурсантлар кем иң күп балык тота, кем иң зур балыкны тотуга ирешә, кем бозны бурау белән беренчеләрдән булып тишә кебек критериялар буенча ярышты. Балыкчылар арасында хатын-кызларда булуы бик күңелле хәл. Иң күп балык тотучы дигән исемгә Владимир Тарасов ия булды. Җитезлек күрсәтеп беренче булып бозны бурау белән Айдар Закиров тиште. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Биредә шулай ук спорт ярышлары узды, кайнар аш тәкъдим ителде. Һава торышының Зәмһәрир салкын булуына карамастан чарага килгән авыл халкына һәм Исанбай кунакларына бәйрәм бик ошады. Һәр кайсысы рәхмәтләрен җиткереп, өйләренә таралышты.